Мошенниклар кешеләрне алдап, акча үзләштерү өчен нинди генә адымнарга бармый. Аларның тузагына күп вакытта өлкән яшьтәге кешеләр эләгә. Әйтик, Түбән-Кама шәһәрендә үзләрен пенсия фонды хезмәткәрләре итеп таныштырып, бер өлкән ханымның шактый акчасын урлап чыгып китәләр. Өлкәннәрне алдау схемасының ничек эшләве турында алдагы репортажда. Сенсез? Мейсар апамында яшыймы? Монда яшый. Алданған хатын кыз аралашырга теләмәй, шит кешеләрдән курка. Шушы көннәрдә пенсионер мошенникларның корбаны була. Ике ханым үзләрен пенсия фонды хезмәткәрләре итеп таныштыра һәм яхшы хәбәр җиткерү теләген белдерә. Имеш 83 яшьлек Түбән-Камалга пандемия өчен 5 меңлек түләү билгеләнә. Ышанучан әби килгән кунакларны өйләренә кертә. Алар алдау юлы белән аның 400 мең сум акчасын шкафынан урлый. Пенсия фонды вәкиле әйтүенчә, аларның хезмәткәрләре фатирлар буенча йөрми, өстәвенә коронавируска бәйле түләүләр дә юк. Шуңа күрә уяу булырга һәм шит кешеләргә ишекне ачмаска киңәш ителә. Соңгы 10 ай эчендә полиция бүлегенә 400-дән артык кеше мөрәҗәгать итә. Олы яшьтәге хатын-кызның акчасын урлау факты буенча җинаять эше кузгатыла. Тәртип саклаучылар мошенникларны эзли. Альбина Вәлиева, Фәхри Исламов, яңалыклар.